أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле атналар насыйп итсен, хәерле еллар насыйп итсен, тормышларыбызга бәрәкәт биреп, ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә саулык, сәламәтлек, күңелләребезгә Аллаһ Тәгаләнең мәгърифәт нурлары булып, тормышыбызда Аллаһ Тәгалә риза булган бер куллар булып яшәргә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә бездән иң беренче сорый торган нәрсәсе, ягъни үзенең безгә билгеләгән бер сүзенә таянып, Коръәни Кәримдә җибәрелгән аятенә карап, шуннан килә торган бер сорау да бар. Аллаһ Тәгаләнең нинди безгә билгеләгән бер сүзе, бер аяте дисәк, «Ва халактул җиннә вәл инс илля лиягъбудун». Адәм балаларын да, җеннәрен дә бары тик гыйбадәт кылыр өчен генә яраттым, башка бер нәрсә өчен яратмадым, диде. Гыйбадәт, ягъни Аллаһ Тәгаләне танысыннар, мине үзләренең хуҗалары иттереп танысыннар дип Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә һәм шулай ук инде үзләрен кол иттереп танысыннар ди. Гыйбадәт, әлбәттә, төрле-төрле, безнең иң олы гыйбадәтләр дә бар. Ягъни гыйбадәт кылудан иң беренчесе, әлбәттә, шәһадәт әйткәннән соң, шәһадәт китергәннән соң, иманны кабул иткәннән соң, әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәдү анна Мухаммадан габдуху ва расулух дип, икенчесе урында намаз тора. Ягъни иң беренче сорала торган иманнан соң сорала торган иң беренче гамәл мәсьәләсенә, гыйбадәт мәсьәләсенә килгәндә иң беренче намаз. Аллаһ Субхану тәгалә шуңа күрә безгә намазны бер күз нуры иттереп бирде. Күңел тынычлыгы иттереп бирде. Адәм баласын, мөмин мөселманны кафырдан аера торган иттереп бирде. Ягъни намаз укучы белән намаз укымаучы арасында бер упкын кебек пәрдә тора диде. Нинди упкын кебек? Упкын кебек булган бер пәрдә кебек булса, нәрсәгә алай дип Аллаһ Субхану тәгалә әйтә? Чөнки мине таныган кеше миңа гыйбадәт кыла. Гыйбадәтнең дә иң олысы намаз. Намаз белән миңа якынаясыз диде. Пәйгамбәрбез саллаллаху миграҗга ашкан вакытта Аллаһ Субхану тәгалә белән шушы миграҗда аралашкан вакытта, сөйләшкән вакытта Аллаһ Тәгаләдән безгә намаз билгеләнде. 50 вакыт намаз билгеләнсә дә, аннан соң 5 вакытта калдырылып, шушы 5 вакыт намаз 50 вакыт намаз әҗер савабын безгә билгеләде Аллаһ Субхану тәгалә. 50 вакыт димәк, һәр 3 минут саен намаз уку димәк. Ягъни һәр 3-5 минут саен намаз уку көненә. Ягъни синең 5 тапкыр намаз укуың, әйтерсең лә бер туктаусыз һәр 3-5 минут саен синең намаз укыган кебек бара. Көнең, тәүлегең. Шулай ук иң беренче кабердә дә сорала торган нәрсә намаз диде. Пәйгамбәрбез саллаллаху Иң беренче нәкир мөнкир Раббың кем, пәйгамбәрең кем, динең нинди дип, дин дип сорагач, шуларны әйтә алсаң, намаз белән сораласыз диде. Шуңа күрә намаз сезнең терәгегез, ислам диненең терәү баганасы. Ислам диненең бер байрагы. Иман китерүебез хәерле. Иман китергәннән соң, әлбәттә, без гамәл дә кылырга тиеш. Иманны бушка гына китермибез, иманны китергәннән соң гамәл кыла башлыйбыз. Имансыз гамәл кабул ителми. Әгәр дә бер кеше иман китермәгән икән, ничек кенә намаз укыса да, аның намазы кабул булмый. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтә, бу кабул ителми ди. Кайбер кешене, әйдә, аннан соң әйтерсең, шәһадәтне әйтерсең, аннан соң күңелеңә Аллаһы Тәгаләне салырсың, әйдә, син дә безнең арага кереп намаз укы әле дип намаз укытсак та, ул аның бер теге яттыр, яттыр кебек бер физкультура кебек кенә була. Әгәр дә күңелендә иман нуры юк икән, телендә иман кәлимәсе юк икән, ул намаз намаздан үтмәячәк. Шулай ук уразасы да, зәкяте дә, хаҗы да шулай ук. Әгәр дә күңелендә иман нуры, телендә иман кәлимәсе булмаса. Чөнки безнең шушы ике мәсьәләгә бәйле. Шушы ике мәсьәләдән калганнары гамәлләре кабул ителүгә бәйле. Әлбәттә, Аллаһ Субхану Тәгаләгә ла илаһа иллаллаһ дип әйтсәң, мәңге җәһәннәмдә калмассың, җәннәткә кертер Аллаһ Субхану Тәгалә. Берникадәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә бит, иң соңгы кеше, җәһәннәмнән чыга торган кеше, гомерендә бер тапкыр ихлас ла илаһа иллаллаһ дип әйткән кеше ди. Мән калә ла илаһа иллаллаһ дәхәләл җәннә ди. Әмма инде без мөмин мөселманнар намаз белән күркәмләнгәнбез, намаз белән мөшәррәф кылынганбыз. Биш тапкыр намаз, әнә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, биш тапкыр сезнең капка төбеннән бер җылга ага торган булса, шушы җылгага көненә биш тапкыр кереп җуына торган булсагыз, ничек чиста, пак булсагыз, сездән бернинди начар ис тә килми, бернинди начар пычрак та булмый. Шуның кебек биш тапкыр намаз укысагыз, күңелегез пак, чиста була, диде. Пак, чиста була. Һәм инде аның өстенә Алла Субхана Тәгаләнең кудси хәдисе дә бар. Колларым намазны укып миңа якынаерлар, намаздан нәфилләре белән миңа якынаерлар ди. Ягъни шушы биш вакыт фарыз булган намаз гына түгел әле, әле тагын нәфилләре дә бар. Күпме күбрәк нәфил укысалар, шуның кадәррәк миңа якынаерлар ди. Нәфил димәк, ягъни Алла Тәгалә ваҗиб, фарыз кылмаган намаз. Ул да булса әнә Төнлә укыйбыз. Тәһәҗҗүд намазы торып укыйбыз. Шулай ук инде иртән кояш чыккач, ишрак намазы укыйбыз. Өйлә кергәнчә кадәр духа намазын укыйбыз. Шулай ук инде ахшамнан соң әввабин намазын укыйбыз. Шундый намазлар. Бик каты бер хаҗәтебез булса, берәр төрле хаҗәтебез килеп чыкса, я Раббым, шушы хаҗәтем хәерле булсын дип, ике рәкәгать хаҗәт намазы укыйбыз. Сәфәргә чыгарга теләсәк, ике рәкәгать сәфәр намазы укып чыгып китәбез. Яки инде бер ниндидер нәрсә эш башларга теләдек исә, мәсәлән, белмибез, ничегрәк, бу хәерле булырмы миңа, юкмы дип истихара намазы укыйбыз. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы нәфел намазлары турында нәрсә ди? Колым әкрен-әкрен, әкрен-әкрен миңа нәфел намазлары белән якынаер ди. Хәтта мин аның шуның бәрабәрендә аның йөри торган аяклары, күрә торган күзе, сөйли торган теле, ишетә торган колагы булырмын ди. Ягъни ул бөтенләй миңа тапшырылган дәрәҗәдә булыр. Бөтенләй минем химаямдә булыр. Анарга бернинди бәла-каза килмәс. Ул минем иң якын дустым булыр ди. Намаз, әлбәттә. Намаз мөэмин мөселманның бизәге. Ансыз булмый. Әлбәттә, кайбер кешеләр әйтәләр, теге иң хәерлесе иман китерү, күңелеңдә иман булса, минем Аллаһ Тәгалә күңелемдә ди. Башкасы, әлбәттә, намазга әле вакыт җитмәгән, тегеләй, болай. Әлбәттә, кемдер өйрәнәдер намазны. Өйрәнгән вакытта бер нәрсә. Кемнеңдер омтылышы бардыр, теге яки бу сәбәпләр белән намаз укый алмыйдыр. Ләкин анарга да белергә кирәк, синең һәр көн, һәр көн гомерең кыскара, яки бүген, яки иртәгә, яки бүген, яки иртәгә бу дөньядан китеп барасың. Яки хәзер, яки бер сәгатьтән соң. Белмибез, яки бер елдан соң, яки бәлки 100 елдан соң китерсең. Әмма без хәер белмибез үләчәгебезне. Үлдекме, үлгәннән соң Раббың кем, пәйгамбәрең кем, динең нинди дин дип сораганнан соң, иң беренче сорау шушылардан соң, иманнан соң, намазыңны укыдыңмы, намазыңны сакладыңмы ди. Кемнәр ди алар ди Аллаһ Субхана Тәгалә? Әлләзина һум ли салаватихим юхафизун. Алар намазларын бик ныклык белән саклаучылар, җәннәткә керүчеләр. Аллаһ Тәгалә риза булган бәндәләр намазын саклап торучылар, намаздан намазга ашыгучылар. Чөнки намаз адәм баласының бер Пәйгамбәрбез саллаллаһу әнә Миграҗга менгән вакытта Боракка атланып менгән булса, безнең дә миграҗыбыз бар, ул намаз вакыты. Биш вакыт намаз вакыты. Монда шунда без боракка атланган кебек намазыбызга атланып Аллаһ Тәгалә хозурына, аның каршысына барып басабыз. Намазыбызга, Пәйгамбәребез саллаллаһу борак булса, безнең намаз Ул боракка атланып миграҗга менде, без намазга атланып миграҗга басабыз. Чөнки намаз мөэмин мөселманның миграҗы. Аллаһ Тәгаләнең каршына барып баса. Инде шуңа намаз шундый дәрәҗәдәге кыйммәтле әйбер булгач, кыйммәтле нәрсә булгач, димәк ки, без намазларыбызны хәерлесе белән сакларга тиеш булабыз, дөрес иттереп кылырга тиеш булабыз. Фәсаллу кәмә раайтумуни. Мине ничек күрдегез намаз укыганымны, шулай укыгыз, ди. Кемнәр күреп калды аның намаз укыганын? Гомәр ибн Хаттаб, Әбу Бәкр Сиддик, Госман ибн Гаффан, Гали аль-Муртада, Гашр Мубашарат, әнә Габдулла ибн Гомәр. дән килә торган хәдис, мәсәлән, намазны башка төрлечәрәк, һәрдаим теге сәҗдәгә, рокугка киткән вакытта кулны күтәреп укырга кирәк дип әйтәләр. Анарга да килеп әйтәләр, я, Габдулла диләр. Әтиең синең әмирул мөэминин иде. Әтиең шушылаймы укыды ди. Юк, болай укымады. Бал калган хәлифләр шушылай укыдымы? Юк, бер тапкыр колакка кадәр күтәрәләр иде, кендек астына баглап куялар иде, бүтән селкенмиләр иде, кулларын селкетмиләр иде. Гашры мубашарат җәннәт белән шатландырылган ун сәхабә ничек укыды? Бер тапкыр колакка кадәр күтәрәләр иде, кендек астына баглап куялар иде. Син ник болай укыйсың дигәч, ул шуннан соң шушы ниеннән ваз кичә. Анысы да бар. Ягъни бүгенге көндә теге намазны ничек укыйбыз без? Әнә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи хәлифләре ничек укыган, сәхабәләр ничек укыган, табигыйннар ничек укыган, аларның укыганнарын каян беләбез без? Әлбәттә, әһле сөннәт вәл җәмәгатьләрнең китапларыннан. Бүгенге көндә без әһле сөннәт вәл җәмәгатьнең дүрт мәзһәбнең берсендә Әбу Ханифа рахматуллаһи галәйһи имам әгъзам Имамнарның имамы дип атала ул. Ягъни шушылардан, аларның, шушы галимнәрнең китапларыннан өйрәнәбез дә, шуларга нык җабышып, шуның буенча укыйбыз. Иншалла, Аллаһ Субхана Тәгалә вәгъдә итә, шуның бәрабәренә намаз безнең мөселманның байрагы булгач, намаз көферлек белән иманның арасындагы бер пәрдә, упкын булгач, Кабердә дә шуның өчен иң беренче сорау бирелгәч, ул намаз безнең мәхшәрдә, кыямәт мәйданында бер нур булып безне әйдәп баручы булгач, сират күперендә, сират күперен яктыртучы, яктырта торган бер нур булса, җәннәткә алып бара торган бер дустыбыз булса, без Аллаһ Субхана Тәгаләгә шушылай инанып, аның вәгъдәсенә инанганбыз. Аллаһ Субхана Тәгалә безнең намазларыбыз бәрабәренә, иншаллаһ, үзенең сөеклеләре кылып, Җәннәттә үзенең йөзен күрсәтер дип өмет итәбез. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина азабаннар. Аллаһ.